Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taqdirga iman diгән тапшыруны дәвам итәбез һәм без бүген сезнең белән nәсәвл кадар, нәсәвл каза һәм ихтияр. Менә шуллар турында сөйләшү китәрбез. Әлбәттә, Исламда тәкъдир иту турындагы мәсьәлене караганда, кадар, каза һәм ихтиярның нәрсә икәнен дөрес күзәлләү кирәк. Алар турында безгә дөрес булган гыйлимнәр оларға кирәк нәрсә ул кадар, ягъни язмыш. Ул барлык вакыйгаларның вакыты, орыны һәм рәвеше Аллаһы Тәгалә гылымендә алдан билгеләнеп куелыва. Барлык вакыйгалар һәм процессларның асылы нәкъ менә шул вакыттамы, эшләнгәнме яки булачакмы икәне алдан ук Аллаһы Тәгалә тарафыннан билгеләп куелган. Аллаһы Тәгаләнең тәгъдире лаухул махфузда ягъни инде ғараб тилиннан торадан туры тәрҗемә кылсак, соклана торган тақтада язылган. Бу сүзләр әлбәттә изге Коръан аятлары һәм Аллаһ тагаланың илчесе Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисләре белән расланган. Аллаһ субхана ва тааля Коръани Каримда булай дип әйтә. Һич шиксез, без аны Лаухул Махфузда язылган бер тәгъзир белән яраттык. Ал-Камар сурасы 49-нчы аят. Шулай ук Аллаһ Таала әйтә: "Аллаһның үтәлүен тилеген һәр бер әмере тәгъдир ителгән бер хөкем." Әл-Ахзаб сурасы 38-нчы аят. Габдуллаһ ибн Әмир ибн Әл-Асса разияллаһу Анху, риваят кыла. Аллаһ Тааланың илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям бер көнне була дигән. Күкләр яралганчы 50 мең ел кала Аллаһ Тааля bütün jir sularını ləvhul məhfuzga yazdırdı. Təqdir ayırılğısız ғilim həm iradı, yəni ғilim ol Allah-ı Teala'nın ғilimi, iradı Allah-ı Teala'nın ixtiyarı bilən beyləngən. Qada, Allah-ı Teala ғilimində bulğan nərsələrinin bilgili bir vaqıtta Allah-ıdın bilən әле генә ҡарап киткән ҡадар, йәғни башҡаша әйтсәк, язмыш, Аллаһы Тәғәләнең ихтияры булып тора. Қада исә Аллаһы Тәғәләнең ҡөҙрәте. Шушы ҡөҙрәт белән нәрсәң дә булса, үтәлеүе. Мисал өчен, кешенең ҡайшан тууы һәм ҡайшан үлеүе алдан билгеләнгән. Менә бу ҡадар. Ә кешенең инде Аллаһы Тәғәлә тарафыннан билгеләнгән ваҡытта тууы, Һәм инде Аллаһ Тәгаләнең билгеләнгән вакытта бу кешенең үлүе бу кода. Танылган ислам галиме Ибн Аль-Асир әйтмешли: "Каза белән кадар ике айырылғысыз төшенчә. Чөнки аларның берсе кадар ул нигез, ә икенчесе әлеге нигездәге бинаны тәшкил итә. Әгәр кемдер аларны аерырга тырыша икән, димәк, ул бу төзелешне җимергән ятли. Рәхимле һәм шәфкатьле булган Аллаһу субхана ва таала безгә, ягъни кешегә ақыл һәм ихтияр кишен бүлә киткән. Һәм әлбәттә инде кеше алар ярдәмендә бар кылучы, ягъни Аллаһу таала алдында үзе үк җавап бирәшә гамәлләрен, ягъни кыямәт көндә без җавап кайтарачакбыз. Бу дөньяда без шул гамәлләрне аңлап һәм үзебезнең ихтияр кишебезгә таянып эш итәбез. Аллаһы Тәгаля әлбәттә кешегә билгеле бер сәләтләр бүләк иткән, әмма шул вакытта сайлау хукукы да бирә. Сәләт дигән сүзне дөрес аңларга кирәк. Мәсәлән, кеше сөйләм сәләтенә ия. Без сөйләшә алабыз, без ишетә алабыз, без йөри алабыз, без аларга сәләтле. Сөйләм сәләтен алсак, бездә һәрберебездә шул сөйләм сәләте бар. Әмма аны яхшы сүзләр өчен Яки ялган тарату өчен кулланамы? Һәр кем үзе сайлый. Яки мәсәлән, кеше ашарга сәләтле. Әмма Аллаһа Тәгалә рөхсәт иткән ризықнымы? Яки инде барысын дәрәттән тикшермеше ашаумы? Ул әлбәттә аңлы рәвештә сайлый һәм җавап бирә. Барыбызга да аңлы рәвештә Раббыбыз кушкан ше яшәргә насип булса иде. Бүгенге шулар. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи وبركاته